Буран эзләреннән йөгереп, гөрләвекләр белән яз килде. Бу атнада райондашларыбыз сыерчыклар кайтуын күзәтте. Халыкта сыерчык диңгез артына китсә дә, туган оясына кайта дигән сүз бар. Кайтышларына без оя да ясап куйсак, кошлар сөенеп туя алмыйлар. Әлеге эшне яратып башкаручы Сабабаш авылыннан Нурислам Шаманов елга 200 ләп сыерчык оясы ясый. Балта остасы белән Гөлназ Вахитова аралашып кайтты. Сыерчык килсә, обязательно яз була инде. Шунысы бар инде. Алар сайраулары күңелле аларның. Алар канат җәеп кагыналар инде икесе дә шушы сыерчык ояларына менеп. Сайрар сыерчыкларны күргәч, дөнья яме арта. Дөрес, алар безнең янда озак тормый, бала чыгарып очыруга китеп тә баралар. Ләкин бу елтыр канатлардан башка язның матурлыгы тулы булмас иде. Кызганыч, сыерчыкларны элеккеге кебек оя ясап каршы алучылар саны сирәгәя бара. Сүз уңаеннан, кошлар өчен ясалма оялар беренче тапкыр нәкъ менә безнең илдә барлыкка килгән. Кошлар артык купшы өйләрне яратып бетерми икән. Монысы 35 сантиметрмы? 35 сантиметр булгач, теге якка 35, 70. Бу ягы уже кыскарак була, бу ягы уже 35 булмый, уже 25 шул тирә була. Менә 50, анда 70, бер 2 метр такта кирәк берсенә. Аның бу нәрсәсен аны кайсы кеше сыерчыкның аягының биеклеге итеп куя дип. Мин биеклеге итеп куймыйм, биеклеге итеп куйсаң, барыбер 6 сантиметр, 5-6 сантиметр була аның сыерчыкның аягы. Ул оска төшеп кала, ул ямьсез була ул менә болай. Ну, менә мин шул 4-5 сантиметр оска төшереп калгам инде. Ә моның диаметры 5 сантиметр. Ул миллиметрдан әйткәндә 50 миллиметр була инде. Үзенең отверстиеләрен куям инде мин. Кешеләргә җайлы булсын өчен, кайсы берсендә шөрепләрне дә борып җибәрәм. И шөреп белән агачка нигә борып куярга җайлы инде. Шунысын әйтәм инде, шомартам, аның эчке ягы кытыршы булырга кирәк диләр инде, шулай итеп сыерчык ничектер шунда тырнагы белән эләктереп менергә кирәк дип. Анысын да әйтәләр инде, аны язалар. Оялар фәкать табигый чималдан эшләнергә тиеш. Картон, фанер, пластмассадан оя ясарга ярамый. Кошлар үзләренә куыш эзләгәндә безгә караганда да таләпчәнрәк икән. Кеше һәм машиналар күп йөри торган җиргә урнаштырылган ояны алар яратмыйлар. Тыныч урын сайлау отышлы. Төзүченең үзендә 3 оя бар. Еш кына аңа карлыгачлар да ияләшә ди. Карлыгачлар да оялый башлады. Сыерчыклар китеп бетә, карлыгачлар килә. Карып, карлыгач бәбәй бала чыгарды шунда. Мин әйтәм, өй кыеклары хәзер бит инде бөтенесе пластик бит инде. Агачка элек ябышадыр ул, карлыгач оялары. Ә хәзер пластикка ябышмый ул. Мәтәләдә төшә ул, кубалар. Шуңадыр инде ул, үзләренә оя эзлиләрдер. Берничә тапкыр инде менә карлыгач оялый безнекенә берсенә. Сыерчык кайткач чыгып китәме соң алар? Сугышалар алар. Сугышалар. Сыерчык җиңә аларны, кайсы берсендә җиңеп, эченә кереп киттеләр дә, малай белән башкыч куеп иттек. Мендек, ояны түбәсеннән ачтык. Сыерчыкның мескен күкәйләре дә шунда тора. Итеп, ну, канаты сындырган иде. Канаты сынган иде сыерчыкның. Ну, карлыгач чыгып китте инде андары. Нурислам Шамановның үзе турында озаклап сөйләргә мөмкин. Хезмәт юлын шофер булып башласа да, еллар үткәч күңеленә якын агач эшенә кайта. Без бәләкәй вакытта техникага интектек инде без. Урманда саз ул вакытта, хәзер генә китте инде. Әти әйтәдер инде, мәрхүм инде, бабай да мәрхүм инде. Ничек булса да техникага укы дип. Шулай итеп, мин Чаллыга киткәч, әйттеләр дә, шоферлыкка укыталар, военкомат дип, кире Чаллыдан кайтып киттем. Шул укыйсы килде инде. Әти дә инде укы, улым, ичмаса печәнен дә ташырбыз, утынын да ташырбыз. Үзебезгә бер нәрсә булыр, агач эше әле качмый өйрәнерсең дип. Аннан ничектер киттем лесничествога эшкә кердем. Лесничестводан лесхозда эшләдем, сувенирлар кырдык. Рюмкалар, бокаллар, ниләр, самавырга хәтле ясадык. Аннан соң машинага утырдым, лесничествода эшләдем. Яннары абый китте безнең двоюродной абый Чукоткага. Шуннан миңа, мин әйтәм, әллә миңа да барып кайтыйм микән дим. Рабочийлар, Нурислам, син анда бар, монда кайткач та эшли алырсың, бер барып карап кайт, син монда да әйбәт эшлисең, дип, ярар, мин әйтәм, язып җибәрдем, миңа вызов килде Чукоткадан. Киттем Чукоткага. Карап кына кайтырым дигән инде 12 ел ярым вакыт узды. Менә шунда аны уйламадым да мин аны. Менә шунда столяркага куйдылар, пока столяркада кеше бар дип. Менә аны сизеп тә булмый. Үзеннән үзе китә икән ул. Менә кайсы бер кеше менә дингә бирелгән шикелле, менә ул шундый нәрсә икән ул. Мин үзем дә сизмәдем. Эшлисе килде, итмәдем дә инде мин аны. Все, шуннан китте, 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 бөтенесе. Аннары инде үзебезнең хуҗа да, директор анда, мин сине җибәрмим, тракторга да, машинага да, шушында эшлисең дип. И шулай менә 12 ел ярым шуннан китте, кайттым да, шунда эшли башладым инде, лесхозда, лесничествода. Анда эшләдем 3 ел. Бу, нәселдән килгән сәләт. Нурислам абыйның Шәмән бабасы данлыклы балта остасы була. Ул ясаган сандыклар әле һаман да күп йортта саклана. Бабайның карточкасы инде монда күрсәтелсә, менә бабайның менә 1902 ел ул, 86, 88 елында мәрхүм булды, 86 яшендә. Бабай. Ул бик оста иде. Ул сандыклар, ул итек басадыр иде. Аннары атка трантаслар, элеккеге кашопкалар ясыйдыр иде. Әтисе Кәшип тә балтасы белән могҗизалар тудыра торган кеше булган. Ул сандык та ясады, киянтәләр ясады, ул чаналар ясады. Ул бик оста иде. Әти, миңа караганда оста инде. Алар без инде станок белән эшлибез бит хәзер. Алар менә утын агачыннан да урындык аягы ясап куядыр менә балта белән. Менә аннары станок дидер, алар борынгы осталар. Агачтан ишекләр, төрле биеклектәге урындыклар, тәрәзә рамнары, боларның барысын да героебыз чиксез ләззәт алып, яратып ясый. Чын останың ояларын кошлар да үз итә. Сыерчыклар илебезгә тынычлык, муллык алып кайтсын.